Әңгәмәдәшем Бөек Ватан сугышы чорының барлык авырлыкларын, микнәтләрен, үз җилкәсендә татыган барлык ашчылыкларын, төшелекләрен күргән Накыя апа Галиева. Яклап истәк алганмы, мен аңа ышанмадык без сугыш беткән вакытта. Сугыш үткән вакытта бу халтерлар крәле не элек бит таба радиолар гына инде. Урындыкларга басып тыңлап теге Лебетонның не инде авладели горада дип сөйләп китә инде ул. Не киләле ки сугыш беткән дип басканы теге сынып төште дә бөтенебез дә җыгылып киттек. Җыгылган җирдә бөтенебез кочаклашып, бөтен бухгалтерлар ниләр идәндә аунаштык шунда. Шул истә калган. Аннан һаман сайын ышанмайбыз. Ышаныш табылмады. Ну сугыштан соң ишүдә авыррак булды инде. Менә ул нирәк булды инде. Ну шундай калган инде. Сөенеч белән эшләдек. Алай әллә нәрсә түгел. Үзебезнең конторда җыгылып төшеп, урындык белән шунда тыңладык. Чын беткән икән дип. Аннан соң инде кешеләр кайта башлады. 46 елны ике солдат кайтты. Берсе Кадермәтнеке, берсе Жакшиныкы. Менә шуннан инде булар яшел шилиннәр киеп, английский киемдә киенеп кайтканнар инде булар. 6 ел хезмәт иткәннәр, үз хезмәтенә китеп, яңадан сугыш чыккач, шулай хезмәт иткән кешеләр инде булар. Булар моннан бухгалтер булып эшләгәннәр дә киткәннәр. Шуңа монда килгәннәр. Менә шунда инде мин балаларның әтисе, югары яхшы авылының Галиев Әхмәт дигән җегет белән танышып, шуннан без 48 елның 14 февралендә никах укыттык. Сәфәргә кайтып, күршебез Бигәйбәт бабай бар, Шәйх Хәйдәр бабай, шул Шәйх Хәйдәр бабай никах укыды.